Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан халкы мошенникларга быел 350 миллион сум акча күчергән. Кем алды, кем алдана? Алар бит 3 сәгать минут. Туда-сюда йөртеп, әле мотор дөрес сүзләр сөйләп, бөтенсе минем турында белеп сөйләп. Татарстан коткаручылары Оренбург халкына булыша. Фаҗигагә эчтән караш. Монда халык яшәгән гомер буе үзенең малын, байлыгын югалту дәрәҗәсендә торалар. Бер гасыр буе торган тарихи йортны бер көндә сүтәләр. Нигә мирас бер кемгә кирәк түгел? Аның бер яхшынасы әле сүтелмәгән килеш калган. Шуны булса да саклап калып булмас микән монда гыйбрәт өчен. Кырым һәм Донбасс татарлары, геройлар, язмышлар, яңа тормыш. Нечегәтәйде Минтимир Шаймиев, уважаемый очень человек, без бергә булдырабыз. Татарстанда мошенниклар 87 яшьлек хезмәт ветераны Ленинград камалышында яшәгән әбине фатирсыз калдырган. Алар ноябрьдән бирле аңа шалтыратып торган һәм торагын сатарга күндергән. Әбинең фатирыннан да 3 миллион 300 мең сум акчасыннан да җилләр исә. Бу атнада прокуратура сату алу турындагы әлеге килешүне гамәлдән чыгаруны сорап судка мөрәҗәгать итте. Республикада интернет-мошенниклык 21 гасыр чиренә үрелде. Ел башыннан Татарстан халкы мошенникларга 350 миллион сум акча күчергән. Бу акчага ким дигәндә 70 фатир алырга мөмкин. Белгечләр әйтүенчә, күпме генә кисәтелсә дә, беренчедән кеше ышана, икенчедән үзе турындагы шәхси мәгълүматны сакламый. Шул ук вакытта һөҗүмчеләр бездән акча сораганчы зур эш башкара. Исем фамилияне генә түгел, кайда эшләвебезне, кем белән аралашуны, хәтта җитәкченең исемен беләләр. Шуңа күрә директорыгыз акча сорап СМС хәбәр җибәрсә, аңа ярдәм итәргә ашыкмагыз. Җитәкче кушты дип кредит алган зыян күрүчеләр кыйссасын Алия Хәйретдинова бәян итәр. Шалтыраткан мошенниклар психологик яктан да, мораль яктан да бик әзерләнеп шалтыраталар. Алар куркыталар. Гадәттә алданган кеше бу турыда сөйләргә кыенсына. Шуңа күрә ул бездән йөзен күрсәтмәүне, исемен әйтмәүне сорады. Камил диек. Казанда билгеле һәм зур оешмада эшли, аның үзен дә җитәкчесен дә яхшы беләләр. Берничә көнлек аңа директоры яза. Имеш Камил белән ФСБ хезмәткәрләре кызыксынган. Янәсе ул Украинага акча күчерергә җыена, счетны ябар өчен акча түләргә кирәк ди. Җитәкчедән миңа хәбәр килмәсә, мин аларны сразу мошенник дип белермен. Но социаль сетьләрдә бит килде миңа хәбәр җитәкчедән исеме, фамилиясе, отчествосы белән. Нәтиҗәдә мошенниклар Камилне 600 мең сум кредит алып, аны махсус счетка күчерергә күндерә. Банкка барыр өчен такси чакырталар, ләкин банкның эш сәгате бетү сәбәпле ул гариза гына язып өлгерә, акчаны кулга алмый кала. Төн буе уйлап чыктым, мин әйтәм, бу бит инде мошенничество булырга тиеш. Бу акчаны алып, мин әйтәм, әллә инде счетка күчереп, мин әйтәм, кем белә, Алла саклагандыр инде. Бардым, белештем, туктаттым бу әйберне. Мошенниклар нинди генә көчле психолог, нинди генә көчле айтишник булмасын, аларның да көчсез яклары бар. Алар шалтыраткан кешене ашыктыра башлыйлар, тизрәк оформлять итәргә кредитны, һәм икенчесе туганнарга, якыннарга әйтмәскә дип. Менә шушы әйберләр чыгуга, әйтүгә, сезгә шушы язулар килүгә, сез уже уйга калырга тиеш. Бу мошенниклар түгел микән дип. Мошенникларның техник базасы шул кадәр көчәйде, элек өлкәннәрне генә алдасалар, хәзер тузакка яшьләр күп эләгә. Корбаннарына шалтыратканчы башта тулы мәгълүмат туплыйлар. Кешенең туган елын кайда яшәгәнен, хәтта моңарчы кайсы банкларда күпме кредит алганын да беләләр. Сообщения прямо вот так вот друг за другом, просто вот так вот перелистываясь, они уходили. Я видела, что это сообщение рассылается моим контактам. Киберһөҗүмчеләр кармагына бу ханым да эләгә. Җинаятьчеләр аның телефонына онлайн үтеп кирип, дусларына акча сорап яза башлый. Тут же моментально начались звонки. Шул мизгелдә миңа танышларым шалтыратырга тотынды. Күбесе акча җибәрергә әзер иде, әмма миннән сорамыйча берсе дә аны күчермәгән. Мошенниклар турында без еш ишетәбез. Башта аптырап калсак та, аннан акыл белән ишетә башлыйбыз. Кемнән генә смс килсә дә, иң беренче җитеп шул кешегә шалтыратып сорарга кирәк. Акчаны аннан соң да җибәреп була. Ханым белгечләргә мөрәҗәгать итеп, җинаятьчеләр үтеп кергән шилтәрен телефоныннан алдыра. Халыкта мондый каракларга каршы иммунитет артуын арта, әмма мошенниклар яңа ысуллар таба. Лиана Бәхтиева хәтта арендага фатир эзләгәндә дә шундыйларга тап булган.
Хуҗасы шунда ук бездән сорады инде. Менә залог җибәрергә кирәк, бәлки килмәсез, бу минем шундый гарантия ди инде. Җибәрә башладык акчаны һәм банк безгә шундый кисәтү ясады. Сез бу номерга моңарча акча җибәргәнегез юк, бу мошенниклар түгелме дип кисәтте. Біз хуҗага залогны җибәрмибез дип яздык һәм ул шундук бөтен сообщенияларны бетереп атты һәм связьдан югалды. Лиананы банкның сок хезмәте соклап калган булып чыкты. У нас организовано, так называемые 3 уровня защиты. Безнең сак хезмәте 3 әйбергә нык игътибар итә. Беренчедән, безнең махсус куелган антифрод программасы барлык шикле операцияләрне туктата. Икенче адым, әгәр дә нидер сизсәләр, безнең хезмәткәрләр клиент белән элемтәгә чыгып, аны банк бүлекчәсенә чакыра. Еш кына алар инде җинаятьче йогынтысында була. Без аларны шул хәләттән чыгарабыз. Өченчесе, безнең хезмәткәрләр махсус курсларда укыдым. Алар кредит сорап килгән кешенең сөйләшү, үз-үзен тоту рәвешеннән аларның җинаятьчеләр кармагына эләккәнен аера ала. 2023-тә шул рәвешле Татарстанлылар 4 миллиард сум акчасын югалта. Бу елның 4 аенда тагын 350 миллион сум читкә киткән. Җинаятьчеләр 989 кешене алды. Бу әле полициягә гариза язганнары гына. Татарстанда картадан акча урлау, интернет аша кирәк-ярак сатып алганда алдау, дәүләт порталына үтеп кирип җинаять кылу очраклары арткан. В первую очередь это вас или напугать. Мошенникларның төп максаты кешене куркыту, кызыктыру, куркып, кызгып каласыз икән, димәк сезнең белән идарә итеп була. Аралаша башлаганчы җинаятьчеләр хәзерләнә социаль челтәрләрдә безнең турыда нинди генә мәгълүмат юк. Алар аны шул кадәр оста итеп тәкъдим итә ки, теләмәстән ышанып куясыз. Шуңа күрә парольләр кирәк, аннан гел шик туарга тиеш. Телефон аша җитәкче исеменнән килгән шикле хатларга сак булырга, телефон аша беркемгә үзегезнең паспорт, банк карталары саннарын, СМС аша килгән парольләрне әйтмәскә чакыра. Паника түгел, шик туарга тиеш ди белгечләр. Менә шундый шик әлмәттән Ләйсән Шайдуллинаны коткарып калган. Шик тавышлар ишеттем. Ләйсәнгә дә җитәкчесе исеменнән язганнар. Имеш ул 1 миллион 700 мең сум кредит алып, аны Украина гаскәрләренә җибәргән. Бу акчаны кайтарыр өчен аңа шул суммага кредит алып, үз счетларына күчерергә кушалар. Ул аны аңлап алды да, шулай мин аңлый шикләнә башлаганымны. Ул тотынды миңа югары тонда мине белән сөйләшергә, мине куркытып инде. Мин шунда тиз генә интернетны сүндереп куйдым. Аннан соң без шул полициягә барып, инде заявление язып кайттык. Быел Әлмәттә 400 кеше алданган. 24 кеше алдауларын белеп полициягә хәбәр итә һәм зыян күрми. Андый замана геройларын полиция хезмәткәрләре бүләкли дә әле. Тәүлек дәвамында 5-6 кеше мөрәҗәгать итә. Безнең кизү бүлегенә кешеләр бөтенесе менә бу Ләйсән кебек батыр түгел. Алар ышаналар, тизрәк куркып калалар, якыннарына әйтмиләр. Кем генә сөйләшә башлаганда да, менә аларга кирәк 3 тапкыр безнең әйтү да дип. Да, ана шул 3 даны әйтсәк, без уже яңадан чыга алмыйбыз ул гипноздан. Шуңа телефонны алганда, или кешеләр килгәндә сразу сөйләшә башларга кирәк. Тыңлыйм сезне. Полиция иң еш алданучыларның сурәтен төзегән. Ул 50 яшьтән өлкәнрәк кеше, балалары, оныклары булырга мөмкин. Күп очракта хатын-кыз, әмма кармакка һәркем эләгә ала. Без моңа репортаж төшергәндә тагын бер инандык. Полиция хезмәткәре белән аралашканда мошенник шалтыратты. Разблокировать итә, у меня бүтән шалтыратты. Алия Хайретдинова, Диля Закирова, Рәмзил Гарипов, Ирек Хәбибуллин, Адымнар. Без икенче атнарәттән Курган, Төмен һәм Оренбург өлкәләрендәге хәлне тетрәнеп күзәтәбез. Соңгы дистә еллар эчендә язгы ташуның мондый фаҗигагә китергәне юк иде. Әле дә Оренбург өлкәсендә 15 мең торак йорт су эчендә, 17 300 кеше күчерелгән урында яши. Ташуның иң катлаулы чоры узды кебек тоелса да, халык өчен аянышы башлана гына. Алар өйләренә кайтып, күпме мал-мөлкәтен югалуын күрәчәк. Атна буе Оренбург өлкәсендә Татарстанның гаәттән тыш хәлләр министрлыгы коткаручылары эшли. Безнең төркем монда республика рәисе Рөстәм Миннеханов карары белән җибәрелде. 52 кешедән торган зур бригада Илек районында коткару эшләре алып бара. Дамба ныгыту, йөри алмаган кешеләрне чыгару, мал-туарны коткару. Булар барысы да Татарстанның үзендә гуманитар йөк җыю кебек үк мондагы халыкка иң кирәк ярдәм. Татарстан коткаручыларының бер эш көне алдагы репортажда. Илек җирлеге төрле регионнардан килгән коткаручылар арасында бүленгән. Безнең Татарстан Республикасыннан килгән коткаручылар артыннан 3 авыл җирлеге 16 ел менә бүгенге көндә коткаручы булып эшлим. Шушы дәвр эчендә менә без мондый чит өлкәгә әйтергә кирәк беренче тапкыр чыктык. Һәм инде шушында күргән булган шушындый
фаҗиганы дип әйтергә кирәк инде. Иң гаҗәпләндергәне мондагы килеп керүгә, мондагы суның күләмен күрү. Коткаручы Марат Әхмәтвәлиев Саба районыннан Татарстанда да язгы ташу чорында су баса, тик мондый дәрәҗәдәгесен күргән юк иде ди. Монда килгәч безнең коткаручылар башта Илек районында дамбы иеше, ул район үзәген судан саклап кала. Хәзер Махран авылында кизү торалар. 3 метрга хәтле тирәнлектә сулар бар. Шуңа күрә бик бу куркыныч, котышкыч хәл инде. Монда яшәгән халык өчен бик авыр, чөнки монда халык яшәгән гомер буе үзенең малын, байлыгын туплаган һәм инде бер мизгелдә алар шушы бөтен байлыкларын юк итү, югалту дәрәҗәсендә торалар. 25 тулды менә сулар ишегалга тулды бөтенләй. Махран җирлегенә 3 авыл, Махран, Яман һәм Студионы керә. Безнең егетләр бу атнада Наилә Чехерникованың хәлен белеп чыкты. Бик жаман килде менә су, жаман итеп килде. Курыктык бөтенне бездә. Ну безне предупреждательләр алдан нитләр инде были все на готове без. Бөтенне бездә готовить итеп тордык инде. Идәге бөтен дөньяларны күтәрдек, веш бөтен ниләрне күтәрдек. Малларыбызны эвакуировать итеп алышка тау башына алып киттек. Малларны самыгланы спасать итәбез дип. Ярдәм итәр өчен әле-яры янәшәдә коткаручылар бар иде ди. Зур рәхмәт МЧСникларга. Ярдәм иттеләр безгә. Бик әйбәт ярдәм иттеләр. Исән генә булсын үзләре белән. Төрле кешеләр бар авылда, авыру кешеләр, урын өстендә ятучы кешеләр. Шуңа күрә инде иң беренче шушындый ярдәм итә, үзләре ярдәм итә алмый торган кешеләргә без ярдәм күрсәттек. Аларны инде өйләреннән чыгардык. Воды в доме нет, потому что все отключено. Мөхәммәд Галиевлар да узган атнада эвакуацияләнгән. Татарстан коткаручылары Хуҗабикәне көймәгә утыртып бүген йортын карарга алып кайтты. Ул киткәнче мебель техниканы диванга күтәреп куйган, әмма песине тота алмаганнар. Егетләр аны табып алып чыктылар. Уже я и не царапаюсь, да? Ну, слава богу, хоть вода не успела зайти. Өйне карарга килгән гөлләрем бер атна су сибелмичә торды. Песине алып чыга алмаган идек. Улымның кулларын тырнап бетерде, туттырмады. Менә хәзер коткаручылар тотып бирде. Үзем белән алып китәм. Аларга рәхмәт. Безнекеләр эшләгән бер атнада алар 72 хайванны алып чыккан. Эт, песи, кәҗә, сарык, дуңгызлар. Күбесен куып, кайберләрен көймәгә тиеп. Безнең төркем монда үз җиһазлары һәм техникасы белән барган. Бу яктан алар иң яхшы җиһазландырылган отрядларның берсе. Шуңа күрә мөстәкыйль эшлиләр. Безнең мобиль отряд составына 55 кеше керә, 10 автомобиль, 5 көймә, 10 мотопомпа һәм башка кирәк материаллар, инструментлар. Безнең үзебез белән алып килгән әйберләр, материаллар, безнең барлык безнең алда куелган бурычларны эшләр өчен барысы да җитә. У нас первая метка была вот на том крайнем столбе, контрольная точка, то есть отметка, с которой мы начали от замер воды. И поднималась она вот до отметки 120. Махранда 800 кеше теркәлгән. Татарстан коткаручылары шуның кадәр кешенең иминлеген тәэмин итә. Сюда мы прибыли в составе сводной мобильной группы. Безнең отрядны шушы җирлеккә җибәрделәр. Гидропост оештырылды. 15ннән бирле су биеклеген күзәтеп торабыз. Халык белән аралаштык. Су басу зонасына эләгә торганнарын билгеләдек. Авыл җирлеге башлыгы белән элемтәдә торабыз. Хочу сказать огромное спасибо нашим спасателям. Безнең коткаручыларга рәхмәт. Хәзер без дә аларны үзебезнеке дип саныйбыз. Алар килүгә тынычлыклары, осталыклары белән үк җәлеп иттеләр. Ура дип каршы алдык. Моңа кадәр шәхсән үзем тәүлек әйләнәсе кизү тора идем. Алар килгәч җиңеләйде, гел хәбәр итеп торалар. Безнең егетләр авыл мәктәбе спорт залында яши. Күршедә генә Самарадан килгән хезмәттәшләре. Аларның яшәү шартлары эвакуацияләнгән кешеләрнеке кебек үк. Ризыкны да монда әзерлиләр. Үзләре һәм авыл кешеләре ярдәм итә. Без инде монда кизү һәр вакытта тәүлек буе һәрбер кешегә мөрәҗәгать итүчеләргә ярдәм итәргә әзер булып торабыз. Оренбург өлкәсе Илек районыннан Рания Абдрахманова, Фирүзә Әбсәләмова, Ринат Әбсәләмов. Адымнар. Адымнарны дәвам итәбез. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юморлы караш кодак сәхифәсендә сүз Данил Сәфаровка. Исәнмесез. Түрәләр һәм интернет дигән сәхифә. Элегрәк Стрижевой шәһәре мэры кызыклы сораштыру үткәрде. Туйдым ди, өстәгеләр гел эшемне тәнкыйтьли инде. Халык та разый бәхил түгел. Кит дисәгез, бүген китәм, кал дисәгез, калам. Сораштыруда әле беренче җавап, әле икенче җавап алга чыкты. Икенче җавап алга чыккан мәлне туры китереп, мэр сораштыруны кырт итеп туктатты. Һәм, ну ярар инде, шул кадәр ялынгач, калам диде. Гамил, китмә инде. Ну ладно.
Иркутск өлкәсендә тагында кызыклырак сораштыру илгәннәр. Мэр эшен ничек бәялисез дигән сорауга 3 җавап тәкъдим ителә. Супер, отлично һәм хорошо. Бер генә тискәре вариант та юк. Шах һәм мат. Жизнь состоит из одних вопросов. А хочется, чтобы она состояла из одних ответов. Разумеется, положительно. Да. Интернетны кулланып эштән китү дигәннән. Кайвакыт түрәләргә балалары да ярдәм итә. Пермь крае вице-премьеры бу атнада йомшак кәнәфие белән саубуллашырга мәҗбүр булды. Чөнки улы әкияти Бали якларында менә шушындый видео төшергән. Меня спрашивают: Илюха, ты вернешься в Пермь? Ребят, вот это мое утро субботы. Нахрена мне Пермь? А что сказал? Болгар шәһәрендә яшәүче 90 яшьлек әбекәйгә тизлек арттырганы өчен 10 штраф шәпегәннәр. Һәм ул аларны түләмәгән. Сезнең дә бу Шумахер әбине күрәсегез килеп киттеме? Минем дә. Әмма эшне суд тикшерә башлагач, шунысы аңлашыла, машинаны әбисе исеменә оныгы рәсмиләштергән икән. Ә рульдә үзе йөргән. А где бабуля? Я за нее. Озак яшәү серләре димәктән. Өйләнгән ир-атлар озаграк яши икән. Бу кызыклы статистиканы күптән түгел Татарстанның элекеге ЗАГС башлыгы баян иткән иде. Бу атнада Шаллы халкы үзенчәлекле туй кортежы күрде. Максим һәм Ләйсән икесе дә трактор йөртә. Танышуын очраклыгына танышканнар. Кәләш әйтмешли, как-то так получилось инде. Знакомились в клубе. Случайно. И вот как-то так получилось инде. После чего ты сделал мне предложение дотолкать трактор до гаража. Соңгысы бераз шаяру. Чынлап әйткәндә, яшь гаиләгә бәхет телибез. Тракторыгызның моторы да, гаиләгезнең моторы да һәрвакыт төзек булсын. Татарстан ЗАГСы китергән статистиканы да тулыландырырга насыйп булсын. Бу атнада 18 апрель һәйкәлләрне һәм тарихи мирасны халыкара саклау көне иде. Көне дә бар, законы да, җаваплы оешмалары да. Әмма без һаман да тарихыбыз өчен кадерле ядкәрләрне җуя торабыз. Быел Кышзәй районында Бигеш дигән авылда 1890 еллар ахырында салынган шушы мәдрәсәне сүткәннәр. Ул ярым җимерек хәлдә була. Күрәсең, хуҗасына да, авыл җирлегенә дә, районга да кирәге калмаган. Бүген саклау статусы бирелмәгән бинаны җимерү озак вакыт сорамый. Республикада тарихи кыйммәткә ия йортларга карашны үзгәртергә вакыт җитмәде микән? Хәзер бездә 1733 мәдәни мирас объекты Россиянең бердәм дәүләт реестрына кертелгән. Димәк, дәүләт тарафыннан саклана. Бу исемлек гел яңартылып тора. Ел саен дәүләт комитетына теге яки бу объектны архитектура һәйкәле итеп раслауларын сорап дистәләгән кеше мөрәҗәгать итә икән. Хәтта моннан 30 ел элек кенә төзелгән йортларны да мирас итеп сакларга тырышып йөрүчеләр бар. Әмма Зәйдәге борынгы мәдрәсәнең хуҗасы булса да, андый яклаучысы булмаган. Менә ул сүтелгән тарихи бина. Бирешергә теләмәгәндәй бер дивары калган. Аның бер як стенасы әле сүтелмәгән килеш калган. Әмма шуны булса да саклап калып булмас микән монда гыйбрәт өчен. Бәлки анысы да кирәктер. Шушылай кыланмагыз, иптәшләр, саклагыз үзебезнең мирасны дип. Шуны сүтүче малай аягын авыртырды да, шуннан соң калды ул. Бер уйласаң районның күрке, горурлыгы булырлык. Әмма авылның ямен алып тора дип сүтәләр, сүтеп бетерә алмыйлар. Бу бер билге булмадымы икән? Мәдрәсә 1890 еллар ахырында салынган. Аны авыл имамы Солтанбек хәзрәт Сагындык төзде. Сәүдәгәр, хәйрияче, мәшһүр Хөсәйния мәдрәсәсенә нигез салган Әхмәт Хөсәйнов акчалата ярдәм иткән дигән мәгълүмат бар. То, что монда мәдрәсә булган, әйме. То, что без монда укыдык. 53 елда урта мәктәп кабат ачылганнан соң. Ансы хак. Аның төзелеш стилендә бер кызыклы факт бар әйме. Тәрҗемәләр буялган Романовский стилдә. Бинаның нинди булуын хәзер фотолардан гына карыйсы. Авыл тарихын өйрәнүче Рәүф абыйда истәлекләр саклана. 80 еллар әле үзгәртеп кору дулкыннары башланмаган иде. Шу вакытта авылларда үҗерде комиссия. Карап, bu здание подлежит, нет ли не подлежит, ни Бигештә, ни Ылыжларда тапмадылар шундый зданиены, чтобы мәдәни мирас итеп аны алып калырга. Балалар кирип уйный башлагач, авыл халкы чүп-чар ташый башлады, шунда ташлап китә башлагач, мин аның хуҗасына чыктым, аның хуҗасы Казанда. Беренчедән әле частный кулларда булган.
Біз аңа бірнешіктен біз аңа сүтірге де ақша тұта алмайбыз, түзірге деген, анда музей болса да біз аңа бізге бір айбірде қора алмаған, солай бейт. Біздің өзіміздің ауылда деп, мен алай деп айта алмайм, аңды тарихи урыннар бик көп инде алар, аңды сүтілгенлер де бик көп, мен аны бик яқшы білем. Статусы болмағаш тыныш көңіл белән сүтәләр 1890 елгы бинаны. Ул арада мәдәни мирас объектларын саклау комитетына хәтта 1990 елда салынган йортларына исемлеккә кертүне сорап мөрәҗәгать итүчеләр бар икән. В населенных пунктах таких объектов мало. Авылларда андый биналар аз бит. Җирле халыктан объектларны торгызырга кирәк дип күп мөрәҗәгатьләр булды. 90 елларда республикада зур инвентарьлаштыру булган. Аннан соң 2002 елда да Мәдәният министрлыгы оештырган андый эшне. Әгәр дә бу мәдрәсә сүтелгән икән, димәк аңа статус бирелмәгән булган. Комитетка ул объект буенча бернинди мөрәҗәгать тә булмады. Аның каравы башка районнардан узган ел комитетка 43 мөрәҗәгать килә. 43 бина буенча. Появляется какая-то инициативная группа, пишет обращение. Гадәттә уларда инициатив төркемнәр була бит. Әйдәгез саклыйк дип йөриләр. Кама тамагы Антоновка авылыннан мәсәлән түбәсе дә булмаган 4 дивары гына калган гыйбадәтханәне саклыйк дип мөрәҗәгать иттеләр. Төзелеш вакыты буенча туры килә. Дөрес әлегә аның турында мәгълүмат аз, ләкин без аңа яңадан ачыкланган тарихи объект статусы бирдек. Сохраните нам эту церковь. Менә соңгы мисал. Халык мөрәҗәгатеннән соң быелның гыйнварында Югары Слан районындагы шундый бер һәйкәл дәүләт тарафыннан саклана торган итеп билгеләнгән. Маркиз Паулучи утарындагы спирт саклау урыны. Зәй ишрагына килсәк, татар мәгърифәтен үстерү өчен хәйриячеләр ярдәме белән салынган мәдрәсәне торгызу уе белән янып йөрүчеләр булмый. Галия мәдрәсәләре, ягъни бик югары дәрәҗәдә белем бирә торган мәдрәсәләр булган. Мәсәлән, безнең Казанда гына Мөхәммәдия, Апанай, Күлбуе мәдрәсәсе, Касымия, төрле исемнәр бар, һәм башкалар. Аларда шәкертләр дә күп булган, 100-дән хәтта 400-500-гә хәтле җиткән төрле шуларда шәкертләр һаманда инде абруйлы безнең мөгаллимнәребез хезмәт иткән, укыткан. Әмма бу безнең татар мәгъриф системасының айсбергының шыгына. Әгәр дә безнең һәрбер авылда, һәрбер татарлар яши торган төбәктә кечкенә генә булса да мәктәп, кечкенә генә булса да мәдрәсә булмаса, әлбәттә бу бөек мәдрәсәләргә шәкертләр дә килмәс иде. Киң җәмәгатьчелегә билгеле булмасалар да, барыбер алар безнең халыкны агартуга, аны белемле итүгә үз өлешен керткәннәр. Әгәр дә безнең бөек галимнәребез беренче белемне үз гаиләсендә, үз авылында алмасалар, алар инде бу алынган белем белән Мөхәммәдиягә дә керә алмаслар иде, Истанбулга, хәтта Сорбоннага хәтле җитеп укый алмаслар иде. Шуңа күрә менә бу безнең кечкенә генә мәдрәсәләр, алар искиткеч әһәмияткә ия һәм һичшиксез алар җирле әһәмияткә, мәсәлән, ниндер авылның, ниндер районның тарихи һәйкәленә һәйкәле исеме алырга лаеклы. Ул мәдрәсә бинасы бит менә шушы көннәргә тикле саклана иде. Аның шул проблемасы да шунда. Саклана иде, начар булса да. Әмма җимереп ташладылар. Умман әллә инде объектлар бардыр әле. Без белмәгән, монда республикада утыручы чиновниклар белмәгән. Аларны барысында яңадан карап чыгарга кирәк, исәпкә алырга кирәк. Комитетка барырга вакыт булмаса, дәүләт хезмәтләре порталы аша да мөрәҗәгать итеп була. Исәпкә алынмаган объектлар бар икән, экспертиза уздыралар. Бигеш мәдрәсәсе бер мисал булды кебек. Уйлану, сабак алу өчен. Гөлназ Сайфетдинова, Алия Сабирова, Алмаз Зиятдинов, Данил Филатов, Адымнар. Бу атнада безнең иҗат төркеме Татарстан делегациясе белән Кырым Республикасы һәм Донбасс төбәкләренә юл тотты. Соңгы җан исәп нәтиҗәсе буенча ярым утрауда 28 мең татар һәм 250 мең Кырым татары яши. Татарлар 14 меңгә кимегән, Кырым татарларының саны 20 меңгә арткан. Кырымның татар тарихында тоткан лаеклы урыны бар. Бай тарих, телне, милләтне саклау дигән бөек максат, рухи һәм гуманитар элемтәләр. Ярым утрауда хәзер җәмгыять мәчетен ачарга әзерләнәләр. ТНВ һәм Кырымның милләт дип аталган милли медиа холдинг арасында хезмәттәшлек килешүе гамәлдә. Татар геройларының исемнәре мәңгеләштерелә. Монда бер төркем җәмәгать эшлекләре Кырым татарларының гореф-гадәте, мәдәнияте, телен саклап калу өчен стратегия булдырмакчы. Документларны әзерләгәндә Татарстан тәҗрибәсенә таянырга җыеналар. Рүзәл Шарипов репортажы.
Bizde büyük dağlar barla, dağ astında tollar var. Talda yaprak bizde sağını, sizden indi haller var. Ярым утрауда милләттәшләребез татар җырларын җырлап яши. Мөслимә Фәсхетдинова матур итеп татарча сөйләшә. Мондагы туган тел курсларына йөргән, аны дәвам итмәкче. Мин монда 11 елда күчеп килдем Башкириядан. Бик шатман, дус яшиләр. Ураза бәйрәмен, Курбан бәйрәмен, бөтен мөселман бәйрәмнәрен без бик искә алабыз, бик тырышып оештырырга тырышабыз аны. Татар телен әзрәк өйрәнүдә булды бер вакытны, культурный центрда ремонт башлана. Шуңа күрә 2 елдан соң тагын башларга тырышабыз инде аны. Сөйләшәбез, татарча сөйләшәбез, поэтому язык сохраняем, и культуру сохраняем, и любовь друг к другу. Татарстаннан читтә яшәгән татарлар милли үзаңны мәдәният аша сакларга тырыша. Менә Батыр татар улы Советлар Союзы герое Гали Мәҗитов истәлегенә шигырь язганнар. Потомкам в память о былом напомнит улица, где дом мемориально окроплен, и бюст из бронзы возведен, в нем лик героя отражен. Моңарчы Кырымның Ялта шәһәрендәге бер урамга Гали Мәҗитов исеме бирелгән була. 2021 елда хәтер тактасы ачалар. Бу атнада Ялтаның 9-нчы мәктәп янәшәсендәге паркта бюст урнаштырдылар. Гали Мәҗитовның Кырымга килү тарихы Бөек Ватан сугышы белән бәйле. Ул очучы штурман 183 тапкыр очыш башкарам. Шуларның 120се төнлә. Экипажында 3 тапкыр утка ләгеп исән калган бердән-бер очучы булам. Берсендә самолеты 200 җирдән ватылып та үзенә зыян килми. Яу кырындагы батырлыклары өчен Гали Мәҗитовка 8 орден бирелгән. Берлин, Будапешт, Варшаваны алу, Мәскәү, Киев, Сталинградны саклаганы өчен ул 24 медальгә лаек. Говорил, ты сын великого татарского. Әти миңа кичкенәдән син бөек татар халкының улы дия иде, намуслы булырга өйрәтте. Шуңа бер төркем милләттәшләребез белән 90-нчы еллардан ук фамилиябызны мәңгеләштерү өчен тырыштык. Республика җитәкчелеге синең әтиең чын батыр дигәндә башкача була аламысың? Әлеге бюстны ачу бөтен татар халкының каһарманлыгына дан кебек. Гали Мәҗитов тумышы белән Башкортстаннан Казанның пехота училищесында укыган. Сугыштан соң дәваланыр өчен аны Кырымга күчерәләр. Монда 80 яшенә кадәр гомер итә. Ярым утрауда татар герое исемен мәңгеләштерүгә Татарстан хакимияте өлеш кертә. Тех ветеранов, которые дошли до Берлина. Җиңүне якынайткан Берлинга барып җиткән ветераннарыбызның каһарманлыгын саклап калалуыбыз сөендерә. 80 еллык Ялта немец фашист гаскәрләреннән азат ителгән иде. Моңа хәрбиләрнең һәм партизаннарның уртак тырышлыгы белән ирешәләр. Сугыштан соң яраланган хәрбиләрне монда җибәрәләр, чөнки Ялта элек-электән ял курорты булып санала. Шәһәрне хәрби бәрелешләрдән соң торгызырга туры килә. Бу эштә дә милләттәшләребезнең роле зур. Кырымда хәзер Татарстанның тагын бер тәҗрибәсенә таянырга җыйналар. Ул татар халкы стратегиясын төзү белән бәйле. Бездә аны 2020 елда булдырганнар иде. Хәзер шундый ук документны Кырым татарлары да язырга җыенам. Игътибарны Кырым татар телен саклауга юнәлтмәкчеләр. Ул монда дәүләт теле булып саналса да, ЮНЕСКО карары белән юкка чыгу ихтималы булган исемлектә тора. Стратегия төзүгә алынган җәмәгать эшлеклеләре белән Васил Шәйхразиев аерым очрашып сөйләште. Вопрос стоит развитие крымско-татарского языка. Телне җәелдерүгә юнәлдерелгән чаралар уздыру зарур. Кырымда аның кулланылышын арттыру максатыннан берничә закон кабул итәргә кирәк дип саныйм. Һәр телне саклау өчен көрәшергә тиешбез, чөнки ул милләтнең үзенчәлеген саклый. Бер тел юкка чыкса, башкаларда югалырга мөмкин. Бу атнада Татарстан делегациясе Кырымнан Донбасска юл алды. Бирдә милләттәшләребез күпләп яшәгән авыл бистәләр бар. Васил Шәйхразиев халык белән очрашып, көнүзәк мәсьәләләр турында сөйләште. Алар Татарстаннан күрсәтелгән ярдәмне тоеп яшәвен яшерми. Казаннан килеп крышаларны ремонтировали Макеевкада. Хәзерге җегетләр, минем улым алар белән эшли. Хәзер Луганскига китте тоже. Бергә татарлар белән. ДНР, ЛНР халкы өчен соңгы 10 елда тынычлык мәсьәләсе күпкә актуальрак булса да, алар татарлыкны саклау дигән уйны ташламый. Монда милләт белән бәйле үзгәрешләр Россия төбәкләрендәгеләре белән охшаш. Үз мәхәллә татарлар бергә торалар иде, и бер-берсенә табалар иде, кем ирен таба, кем катынны таба. Ә соңга шундый нәрсә ассимиляция булды. Хәзер восстанавливая связи со своей малой родиной, да, попытаемся вот үзгәртергә безнеке тормышыбызны вот хәзер бездә бар. Татар традицияларны, татар обычайларны яшьләргә передать. Ничегәтә иде Минтимир Шаймиев, уважаемый очень человек,
без бергә булдырабыз. Луганскида якынча 30 000 татар яши, алар сан буенча 4-нче урында тора. Татарская община, она играла и играет очень важную роль и в экономике, и в общественной жизни, и в сохранении культуры, традиций. Асыл Шейх Разиев халыкка катлаулы шартларда да милли үзаңны саклауга керткән өлеше өчен рәхмәтен җиткерде. Бу эшне дәвам итәр өчен милли кием, компьютерлар бүләк иттеләр. Без бит бергә шунсы шатлар, Аллаһка шөкер. Рүзәл Шарипов, Лейсән Сәйтова, Алина Сулейманова, Андрей Ключников, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.